Баланың 7 яшы тулып алғы тешләре алышына башлагас, уның иске дөньяһында ла үзгәрешләр барлыкка килә. Бала бәләкәйрәк сакта күргәндәрен, ишеткәндәрен исенә төшеп, униса фикер йөртеп, бер төрле хыгымтага килә. Бу усырда ата-әсәләрнең хисләре икеләтәлә арта кебек. Баланы көр күңелле итеп үстерү төп максатка үрелә. Күңеле түрдең киләсәгә яқты, өмете зур дигән мәкаль бар. Гаиләнең бәтен төшермәй, үз багын белеп үскән бала бәхетле бала. Ел капканы, ел астымы, кемдер килер, кемдер бар. Кайтар кешем булма ала, килер кешем кемдер бар. Эшкә өйрәтү, әхирәттәре менән матур аралашып, алларды хөрмәт итеп, бирне хандыгы йолаһын кул эшләре менән кисе утыру, я өмәләргә йөрү борындан килә. Бирне кыз ягынан ир ягына бирелә торган бүләк ул. Үзен һәм үзен саклай торган комарткылы. Кызың тауга бирне әзерлә. 7 яшенә итһә, 7 төенсәң булсын дигән борынгылар. Бирне хандыгы ул, хазина хандыгы гына түгел, ул серле хандык, комартка хандыгы. Кайда эшләрегезне күрһәтегез әле? Бына Карагыз әле, кайһылай матур килеп сыккан. тырыштым ди. Тырышканы күренеп тора. Бик матур килеп сыккан. Тырышкан. Әйдә, осталыгыгызны күрһәтегез инде. Әйдә килендәш бей балайга. Әйдә килендәш бей балайга. Тахтамал менән бейгез. Исемә төште әле. Бүген төшемдә бик матур бидәкле яулык күрдем. Бидәге күз алдымда тик торасы. Яулыкны мөхәббәткә инде ул. Аяк киемен күрһәң нимә була? Танышырга ул кызым. Берәй бик һәйбәт кеше белән танышырың. Алла бирһә. Төш өсөн һәр вакыт хәйр бирергә кирәк кызлар. Әйе. Хәйр бирергә кирәк. Шунан кыздар изге төш, изгелеккә булһын.
Havlı kiltirhin, yaxşı kunak kiltirhin dip bilerge gerek. Eye şol, tüştüle, izgi, көңілле, үзең ышанган кешегә генә һөйләргә кирәк. Иренем тарта, ни булыр икән? Убышаһың инде. Яшьтәр инде. Безне уллар уны ризыкка юрый торгайны. Зөлфия килендеш, кана ас бирне хандыгын борынгы йыла буйса барахлайдыр булды микән? Яшьтәргә аңлатып, күдәллык. Алай бугаз турайык, камасаламайык. Әйдә, шуайык. Мусулман хатын-кызларына хандык сыры үзе бер хазина инде ул ахирет. Я булмаһа, яшь кызларга әйтеп аңлатып куй, килендеш. Әйдә, улай булгас аңлатайык, күрһәтәйек. Бирне хандыгы, хазина хандыгы ул кызлар. Ул серле хандык. Хәтер истәлектәр, кумарткылар хандыгы ул. Әйе, борын-борындан юмак сисергә, хандык асырга тигән мәкаль дә бар. Үзен мусулман дип ханаган һәр бер кеше иң алдан кадерләп, иң өскә Коръән алган. Чөнки Коръәндән аят сүрәләрендә бөтә тәрбия кануннары язылган. Аят алдынан салават та әйткәннәр. Я булмаһа, үзебезнең эшләгән эшләребезне хуплап салават әйтеп алайык. Әйдәгез әйтеп алайык. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alayka ya Muhammad Mustafa sallallahu alayka ya Muhammad Mustafa. Хандыктарда тулы хазина, алтын көмештәргә бирһез. Кызым киләлемендә? Әсәм назыбына кашмавы, арка буең булган төз. Бисмиллахиррахманиррахим. Менә каһилай матур булды. Бар кашмауның мәргенеләй тезелеп, кызлар илдең даны булыгыз. Нәсел нәсәп, ырыс кайтсын тиһәгез. Мөхәббәттә кот яйһын түлегез. Инде уңһын изге тормышыгыз. Барыгыз да бер теләктә яшәгез, балам. Бына күз нурым булһын яга. Ят күзләрдән һине һаклаһын. Түшең булһын котлы кызым. Бына килешле булдымы? Кайһылай матур үзенә килешеп кенә тора инде менә. Истекләле матур. Бына мирас, кушъяулык. Ахирәтең кич ултырып, сигеү сикте һине яратып. Бына кызым, быныһын үзең киярһең касан кәрәк шул вакытта. Алып куяйык кире урынына. Бына кайныштәргә яnsıктар, матур күлдәктәр әзер булды. Рәхмәт инде, рәхмәт бик зур. Мына бикәстәргә кулъялыктар. Рәхмәт, кызым, рәхмәт. Нинди осталар, Әйтмәгез нинди инде. матур сиккәндәр. Килендәргә алъяпкычлар. Рәхмәт инде, барыгыз да тырышканһыгыз. Бик зур рәхмәт. Койнагаларга түбәтәйҙәр, кысмауҙар. Рәхмәт. Карагыз әле, барыһын да эшләгәндәр бит әле. Нинди төрле матур. Бына кайныһына сәгмән, кояш биләге сиккән. Ходаем, карагыз әле, карагыз әле. Рәхмәт инде, кулыңның изгелеген күр. Барыһына ла бүләктәр була бит. Балдактарҙың ҡырҙары симәрле лә симәрле, тигеҙ үргән селтәрле. Ходаем. Көмөш беләҙеге лә ҡалып һуғып эшләнгән, сит-ситтәре тешләнгән, ныҡлы булһын тигәндәр.
Шулай дигәндәр инде. Рәхмәт, Бикер, рәхмәт. Көмеш беләдек менә. Менә кызым каралы. Бына кызым әсәс кап, инһәнәге киң таҫма. Тәңкәләре көмөштән, билдән түбәнгә төшкән. Тәңкәләре сылтыр-сылтыр, сылтыр-сылтыр сылтырап, бейгәнгә килешкән. Рәхмәт инде килендәш. Тырыштым, килендәш. Әйтергә түгел. Сылтыратып кызыма биргә яҙһын. Тасма бүләк итһәң, ҡыҙлы булырһың, ҡулъяулыҡ бүләк итһәң, уллы булырһың дигәндәр. Шулай дигәндәр. Бына Фәүзиә ҡоҙағый, кейәүгә бүләк тә әҙер булды. Рәхмәт яуғыры. Бынаһы ҡыҙым, ҡорт баш. Ҡыҙыңды кейәүгә биргәндә, ҡашмауына тегерһең. Түлле бул. Бүҙәнәләй түлле бул. Апһындарыңа бирешмә. Тибәгәндән типтермә тип әйтерһең. Яраймы, ҡыҙым? Рәхмәт, әсәй. Бына ҡайнағаларыңа сигелгән таҫтамал, урындыҡ түренә шаршау. Барла түгел, матур булды. Әйтмә инде, бигерәк әйбәт булды. Барыһы ла матур итеп, оҫта итеп эшләнгән. Рәхмәт инде барыһына. Рәхмәт. Күмәкләгән яу ҡайтарған. Тоғрылыҡтың паклығы, мөхәббәттең сафлығы, ғаиләнең ҡоростай ныҡлығы, үҙеңдән аҡыллыраҡ, камиллыраҡ нәҫел ҡалдырыу. Ул ҡатын-ҡыҙҙың иң изге бурысы, балалар. Рәхмәт, әсәй, инәйҙәр, еңгәләр, әхирәттәр. Мин бәхетле тыуған нигеҙем барҙа. Мин шатланам, мин көләм. Һеҙ яҡындарым барлығы мине бәхетле итә. Эйе, балам, бик бәхетлеһең. Бына Бирнә һандығың тулы булды, матур булды. Рәхмәт инде барыһына ла. Рәхмәт нурлы йәш йөҙөгөҙгә. Рәхмәт барығыҙға ла. Онотмабыҙ саҡырырға. Һеҙҙе туйыбыҙға ла. Ой, рәхмәт. Амин, бәхетле булһын инде ҡыҙығыҙ. Аллаға шөкөр. Һандыҡ та әҙер, Бирнә һандығына яҫтыҡтар да әҙер. Ҡыҙҙар матур итеп ҡорамалар ҡораған. Йәгеҙ әле ҡыҙҙар, күрһәтегеҙ әле ҡорамаларҙы. Бирнәгә тур йөргән тейеп ҡорамалар ҡораны. Бирнәгә тур йөргән тейеп ҡорамалар ҡораны. Сағып күлдәк кисендеһе иң матурын һайланы. Сағып күлдәк кисендеһе иң матурын һайланы. Сағып күлдәк кисендеһе иң матурын һайланы. Allah birhə qurramalay dünyağın matur bulur. Allah birhə qurramalay dünyağın matur bulur. Qurramalay izgetilək barılaq qabul bulur. Qurramalay izgetilək barılaq qabul bulur. Qurramalay izgetilək barılaq qabul bulur. Qurrama, qurrama, qızlar qırğın qırrama. Ay qurrama, qurrama, qızlar qırğın qırrama. Qızlar qırğın qırramalar tik bəxtə uğralar. Qızlar qırğın qırramalar tik bəxtə uğralar. Eydə batayıq əli. Birgə batayıq əli. Altın qollu zifa boylu Başqırtıstan qızları. Altın qollu zifa boylu Başqırtıstan qızları. Yıldız nuru kövük yaktı balqıp tıra yüzləri. Yıldız nuru kövük yaktı balqıp tıra yüzləri. Yağdın kökter kökrəmə yerim yeşirməsini. Yağdın kökter kökrəmə yerim yeşirməsini. Qızlar hız bulmağız yaşnab yeşərməsini. Qızlar hız bulmağız yaşnab yeşərməsini. Quyosh nuri bulmaha tamollanib tumatini. Quyosh nuri bulmaha tamollanib tumatini. Hizdan boshqa dunyo shulay maturda bulmatini. Hizdan boshqa dunyo shulay maturda bulmatini. Siltir siltir beyleyik, siltiratib kiyeyik. Siltir siltir beyleyik, siltiratib
Заман нык үзгәрә. Борынгы ялларда тулыһынса кайтарып булмай. Әмма ләкин һәр милләттең үз традициялары канга һеңгән. Һәм шуга милләтебезнең матур ялларын өйрәнергә, хакларга кирәк. Чөнки зиһененә халык акылын һеңдергән кеше, үзенең иске көченә ышанып, халык акылына таянган кешенең күңеле күр була. Халык акылын топлаган кешенең рухы бай була.